Беренчедән, Чүлгәнташ исеме меңәр ел элек башкорт халык исеменнән, бындагы яшәгән урындагы халык исеменнән бирелгән мәмерйәгә исем. Ул безнең борынгы эпостардан, Урал батыр эпостарыннан алынып, ошо мәмерйәгә бирелгән исем һәм был исемне беркем дә үзгәртә алмай. Был исем менән, Чүлгәнташ мәмерйәһе исеме менән без ошындагы тарихи кумарткаларды ЮНЕСКО номинациясына әзерләдек һәм Франциягә, Парижга ошо номинацион досьены әзерләп ебәрдек. Һәм шуңа күрә дөнья кимәлендә Чүлгәнташ исеме ул зур әһәмият алды һәм бөтә дөнья галимнәре бүгенге көндә ошо Чүлгәнташ мәмерйәһендәге һүрәтләрне ошо Чүлгәнташ исеме менән беләләр һәм уны таныйлар. Икенчедән, ЮНЕСКОның кагыйдәләре буенча ондай дөнья кимәлендәге объектларга урындагы яшәгән халыктың ундагы биргән исеме, уларның тарихи исемнәре кулланыла. Һәм шул яктан да менә Чүлгәнташ мәмерйәһенең Чүлгәнташ исемен тотуы бүгенге көндә ул дөрес дип уйлыйбыз. Инде менә әлеге инициативаны алганда, ул табигый заповедниктың инициативаны алганда, был эште улар үзләре хәл итәргә тиештәр, халыктың фикерен исәпкә алып, халык менән һөйләшкәндән һуң бындай карарга килергә тиешләр дип уйлыйм.